Мобитларда үләргә дигәннән аны да искә алыйк. Чөнки татарның нинди икәнен, татарларга нинди ышанычлы икәннәрен баш өстендә балта торганда да елмаеп беләләр икәнен исбатлаган татарның горурлыгы, татарның ныклыгы, тимере, каһарманы булган шагыйрь болай язган. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сыкланмас көчкә тимер сынса, һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда? Көчең филдәй булып, эшең булса, чыпчык тезеннән. Утта булган тимер кире купмас. Суда булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Кабренә эзне суытмас. Муса Җәлил.